И хатын кыз, и изге зат, син җирнең фәрештәсе. Сүзләр аздыр килә сиңа, хис белән эндәшәсе. Күзләрең күл, чәчләрең төн, керфекләрең ярымай, кыйгач кашың кош канаты, йөзең алсу алмадай. Син чәчкәсе, син бизәге җиремнең, син сагышы, син балкышы, һәм син моңы җырымның. И хатын кыз, иң гүзәл зат, җиһанда син бер тиңсез. Ул карашларың, ул назларың, тормыш ямьсез ул синсез. Кай чагында йомшак песи, кай чагында кирпе син. Матур сүзләр яратасың, бездән күпкә хисле син. И хатын кыз, алиһә зат, киләсерең шишәсе, кешелеккә җан өрүче, син тормышның чишмәсе.